Ә хәзер ярлык һәм байлык темасы буенча практик өлешенә күчәбез. Балалар, интернет ресурсларыннан файдаланып, узган елда һәм быел безнең илдә тулайым алганда һәм синең туган төбәгендә яшәү минимум күләме нинди булуы турында мәгълүматны эзләп тап. Аларны чагыштыр. Шуларга таянып, нинди нәтиҗә ясап була. Бу сорауларга җавапларыгызны тапкансыздыр дип омтылам. Практик өлешебез тамам, киләсе дәресләребезгә кадәр.